Мактауданлаулар, хөрмәтлеләр, галәмнәрне юктан бар кылып, аларны һәр даим тәрбияләп торучы Аллаһ Тәгаләгә генә булсын. Күңелләребездән чыккан салават шәрифләр, хөрмәтле, сөекле Пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва салламга барып ирешсә иде, аңа, аның әһле бәйте, сахабаларга, табигиннәргә һәм туры юлдан баручы барча мөмин мусламаннарга Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәтләре булса иде. Әлхәмдүлилләh, Аллаһ Субхана Тәгалә безгә бик күп ниғмәтләр бирде. Бу турыда Коръәндә дә әйтә. Әгәр дә Аллаһ Тәгаләнең ниғмәтләрен саный китсәгез, һич кенә дә санап бетерә алмассыз ди. Әлбәттә, ниғмәт дигәндә без күп әйберне күз алдына китерәбез. Ләкин инде таррак караганда, таррак мәгънәдә караганда, мәсәлән, шушы ук безнең җомга намазларына килеп җыелуыбыз, мәчетләребез, әлхәмдүлилләh, яшьләр, ныклы кешеләр белән тулы. Муазин чыгып азан әйтә, Аллаһ Тәгалә бар һәм бер шәһадәт бирә, Аллаһ Тәгаләдән башка илаһ юк дип әйтә. Шәһадәт бирә Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһның илчесе икәнлегенә. Әлбәттә, менә бу да без инде аңларга тиешбез. Бу да бик зур ниғмәт, бу да зур Аллаһ Тәгаләнең безгә биргән аманаты икәнлеген без аңларга тиешбез. Һәм менә намаз бит инде риваят кылына, миграж вакытында фарыз кылынды, һәм мигражның кашан булгандыгы турында да галимнәрнең фикерләре төрле, ләкин инде кайберләр әйтә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның дәгъватының Мәккә чоры ахырында миграж вакыйгасы булган булса кирәк дип әйтәләр, һәм менә шу вакытта фарыз кылынган дип. Һәм мөселманнар Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям, сахабалар радиллаһу анһум аҗмаин үзләренең йортларын, bütün байлыгын, bütün әйберен, bütün тормышын үткәргән шәһәрне, изге булган шәһәрне калдырып, инде Аллаһ ризалыгы өчен һиҗрәт кылалар. Һәм аларга анда бер генә әйбер, аларга ниндидер бер шундый омтылыш бирә иде. Ул ачыктан ачык динеңне игълан итеп, ачыктан ачык динеңне тоту мөмкинлеге. Шуның өчен алар bütün дөньядан баш тарттылар, үзләренең bütün ниғмәтләреннән баш тарттылар. Һәм инде күрәбез ки, менә шу алдан булган кавымның, алдан булган безнең хөрмәтле буыныбызның никадәр дин белән бәйләнешле булуларын. Алар bütün дөньяны Аллаһ ризалыгы өчен, намаз уку өчен, Аллаһ ризалыгы өчен динне игълан итү өчен бирергә әзер иделәр һәм бирделәр дә. Һәм намаз фарыз кылынган вакытларда намаз вакытын кергәнен инде игълан итә торган бер нәрсә дә, бернинди чара да булмый. Абдулла ибн Зайд ибн Абдуррабби ал-Ансари радиллаһу анһу хәбәр иткәнчә, Аллаһ илчесе сахабалары җәмәгать намазын калдырдылар, вакыты керүенә шикләнү сәбәпле. Ягъни инде алдан әйтеп китүебезчә, шушының намаз вакыты кергәнлеге турында игълан итү чаралары булмый. Һәм инде сахабалар белмичә җәмәгать намазын калдыралар. Алар җәмәгать намазын калдырсалар, зур гынах кылган кебек инде борчыла торган булганнар. Беренче тәкбирен генә калдырган өчен дә аларны борчыла торган булганнар, бездән аермалы буларак. Һәм алар моның өчен, ягъни вакыт кергәнен белдерер өчен берәр галәмәт билгеләргә теләделәр ди. Кайберләре әйдә без шаң кагырбыз дип әйттеләр. Ләкин насараларга охшамаска тырышып моны мәкрух күрделәр. Соңыннан кайберләре бургыга үрербез диделәр, ләкин яһүдләргә охшарга теләмәскә, теләмәү ниятеннән инде моннан да баш тарттылар. Кайберләре әйттеләр, һәрбер намаз җиткән сайын зур учак ягыйк дип, ягъни аның ялкыннары төтенне күренсен һәм кешеләр намазга ашыксыннар дип. Ләкин бу тәкъдимне дә мәҗүсиләргә охшамаска тырышып мәкрух күрделәр. Шуннан соң уртак бер фикергә килә алмыйча таралыштылар. Абдулла ибн Зайд радиллаһу анһу өенә керә. Хатыны аңа кичке аш китерә. Абдулла әйтә, мин ашамыйм, Аллаһ илчесенең сахабаларын намаз эшләре борчуга салды бит. Хәтта менә карагыз, менә бунда да инде игътибар итәргә кирәк, уммат эшләре аларны ашаусыз, йокысыз калдыра торган иде. Уммат өчен борчылып, алар ашамаска да риза иделәр. Һәм инде Абдулла әйтә, мин ди йокылы уяу арасында идем, уяулы халат арасында идем, күктән төшкән берәүне күрдем. Аның өстендә 2 яшел кием иде, кулында шаң.
Мин аңа син бу шаңны яисә кыңгырауны сатасыңмы дип сорадым. Ул әйтте, син аның белән нәрсә эшлисең дип сорады. Һәм инде мин әйттем, мин аның белән Аллаһ илчесенә барам, ул намаз вакыты җиткәч аңа сугыр өчен дип. Һәм тегесе әйтте, моннан хәерлерәк булган әйберне сиңа өйрәтимме? Хәерлерәк булган әйбер турында хәбәр биримме дип әйтте. Һәм инде тегесе Габдулла әйтә, мин әйе дигәч, ул дивар янына кыйблага таба юнәлеп, Аллаһу әкбәр дип әйтте, ягъни инде азан сүзләрен сузды. Һәм инде соңыннан ул бераз тора, һәм янәдән шушы сүзләрне кабатлый, һәм инде өстәп кад каматис салах дип әйтә. Менә шушылай итеп инде азан сүзләре һәм камат сүзләре өйрәтелә. Һәм Габдулла дәвам итә. Таң аткач мин бу хәлне Аллаһ илчесенә ирештердем, әйттем ди. Ул бу хак төш күрү булган ди. Һәм бар Билалгә сөйлә, аның тавышы синекеннән инде югарырак һәм яңгыравырак ди. Шуның белән кешеләрне намазга чакырсын ди. Һәм инде Гомәр Билалның азанын ишеткәч, өеннән киемнәрен инде сөйрәп, киемнең итәкләрен сөйрәп чыкты һәм сине хаклык белән җибәргән зат белән ант итәм. Габдулла белән булган хәл минем белән дә булды, ләкин ул мине узды ди. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, Аллаһ Тәгаләгә мактаулар булсын, ул бу төшне исбатлады ди. Ягъни инде азан һәм камат сүзләре шушылай итеп шәригатьтә кабул ителәләр. Инде сахаба Зейд, Габдулла ибн Зейд Ал-Ансари радияллаху анху төшендә күрә, шушук әйберне Гомәр ибн Ал-Хаттаб радияллаху анху да төшендә күргән була. Һәм инде монда әйтергә кирәк, менә бу хадискә игътибар итсәгез, соңыннан ди ул, ягъни азанны әйткәннән соң күпмедер вакыттан соң янәдән шул ук сүзләрне кабатлады, ләкин инде кад каматис салах сүзләренә өстәде ди. Ягъни инде кыскартып әйтми, шул ук азан сүзләрен әйтә. Шушы булган вакыйгада. Шулай итеп, Хиҗрәтнең 1нче елында Аллаһ илчесе Габдулла ибн Мактумны һәм Билал ибн Рабахны радияллаху анхумаларны муазиннәр итеп билгели. Абдулла ибн Мактум радияллаху анху ул сукыр кеше була. Аның турында инде Габаса сурәсенең 16 аяты аның турында ингән бит инде зур шәхесләрнең берсе була. Тумыштан сукыр була. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям аны инде муазин итеп билгели. Билал радияллаху анху ул инде заманда кул була, беренче мусульманнардан була. Сабырлык дигәндә беренче ширатта Билал радияллаху анху кебек кешеләр күз алдына килә, чөнки алар Аллаһ динендә, Аллаһ юлында бик күп авырлыклар күргән кешеләр һәм шуңа карамастан аларның инде шушы сынаулар аларда булган иман нурын инде киресенчә куәтлегенә килә торган кешеләр була. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям нашы ике зур шәхесне муазиннәр итеп билгели. Билал муазин булганда Габдулла намазга камат әйтә торган булган. Пайшак ибн Мактум радияллаху анху азан әйткән, Билал радияллаху анху камат әйтә торган булган дип риваят кылалар. Һәм менә безнең әлхәмдулилlah Рамазан ае Аллаһның рәхмәте белән үтеп китте. Без инде хәзер бөтенебезнең дә кулында будильниклар бар, сәгатьләрне инде билгеләгән вакытларга карап без шушы вакытларда авыз ачабыз һәм инде сәхәр кылабыз, сәхәрдән туктыйбыз. Ул вакытта билгеле мондай әйберләр, мөмкинлекләр булмаган. Шуңа күрә Габдулла ибн Мактум һәм инде Билал радияллаху анхуның шулай Рамазанда тагын бер үзенчәлекле бер вазифалары булган. Билал радияллаху анху азан әйтә торган булган һәм кешеләр сәхәр ашый башлаганнар. Һәм Габдулла ибн Мактум радияллаху анху азан әйткәч, алар инде сәхәрдән инде туктый торган булалар, ашаудан туктый торган булалар. Һәм менә монда әйтергә кирәк, Габдулла ибн Мактум радияллаху анху сукыр булса да, бер вакытта да сәхәр тамамны инде буталмый торган була. Аллаһ Тәгалә аңа менә шундый гыйлем әһелләр әйтәләр, менә басира дигән әйбер, ягъни күңел белән күрү, күңел белән тоемлау, сизү кебек әйбер аңа бирелгән була ди. Бер вакытта да Габдулла ибн Мактум радияллаху анху ялгышмый торган була. Аллаһның рәхмәте белән ул вакытында сәхәр тамамны инде игълан итә торган була. Һәм инде азанның хөкеме 5 вакыт намазга һәм җомга намазына суннат муаккада хөкемендә, башка намазларга әйтелми. Азанның суннатларына килгәндә, монда инде азанның үзенә кагыла торган һәм муазинның үзенә кагыла торган суннатлары бардыр, дип әйтәләр белем әһелләре. Азанның үзенә кагыла торганнарына килгәндә, азанны кычкырып әйтү. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям Билалны тавышы көчле булганы өчен билгели.
Аннан соң азан сүзләрен айырып камәтнекен кушып әйтү. Өченчесе азан әйткәндә кыйблага таба карап әйтү, басып әйтү сүннәт булып санала. Ул пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вассалам вакытыннан башлап безнең көннәргә кадәр килеп ирешкән. Муаззинның сыйфатларына килгәндә ират. Беренчесе хатын кызның азан әйтү дөрес түгел. Акыллы булу, әйтәләр инде билем әһләре мәҗнүннең исерек кешенең азан әйтү дөрес түгел дип. Һәм инде аның тақва булуы, сүннәтне яхшы белүе. Чөнки Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи вассалам әйткән, сезнең арагыздан имам булыр укучырагы, ягъни инде күбрәк белгәне, азан әйтер сезнең хәерлерәк булганы дия. Хәерле кешеләр әлбәттә динне яхшы белүчеләрдер дип инде аңлаталар шушы хадисне. Азанны басып әйтү. Муазин өчен ашыгыз намазга, хайя алас-салах сүзләрен әйткәндә, шушы сүзләрне әйткәндә йөзне уң якка, ашыгыз кытылга, хайя алал-фалах сүзләрен әйткәндә инде сул якка юнәлтү мустахаб булып санала, яхшы булган гамәл булып санала. Шулай ук азан әйткәндә кулларны кулакка тыгу дип әйтелә, бармакларны. Анда инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, Билалгә өйрәткән, шушылай әйтсәң, синең инде тавышың шушы эш синең тавышыңның күтәрелүенә бер сәбәп булыр дип аңлаткан. Азанны һәм камәтне тәһарәтле көе әйтергә кирәк. Ләкин азанны тәһарәтсез хәлдә әйтсәң дөрес санала, мәгәр камәтне тәһарәтсез әйтү макрух санала. Һәм инде әгәр азан яки камәт җүнүп хәлендә әйтелсә, азан кире кайтарыла, камәт кире кайтарылмый, кире әйтелми. Һәм инде балаларга инде айыра башлагач, ягъни 10 яшь тирәсе булганда азан әйтү дөрес санала, аны кире әйтергә кирәкми дип исәплиләр гыйлем әһелләре. Намаз вакыты кергәнче азан әйтү рөхсәт ителми, шулай эшләгән очракта кире әйтү тиешле була. Калган каза намазларына шулай ук азан һәм камәт әйтелә. Берничә намаз калган булса, беренчесенә азан һәм камәт әйтә, шуннан башкаларына ирекле, теләсә җыеп укый, теләсә араларына камәт әйтеп укый ди. Менә бу инде азан камәтнең кайбер хөкемнәре. Без әлбәттә буларны белергә тиешбез, аларны өйрәнергә тиешбез. Һәм шул ук менә бу нигъмәтләр турында сөйләнелә башлады бит инде. Азан әйтү үзе бер нигъмәт, ачыктан-ачык кешеләрне намазга кытылуга чакыру, Аллаһ Тәгаләнең барлыгын, берлеген игълан итү, ансы да зур нигъмәт, ансы да зур мөмкинчелек. Һәм инде кыямәт көнендә әлбәттә инде бу безгә бер муеннарыбызга кешеләр килеп асылмас өчен, динне белгәнсең, син безгә җиткермәгәнсең дип әйтмәс өчен бер инде гозур булып тора. Инде муаззиннәрнең әлхамдулилла аларның дәрәҗәләре зур булачак. Кыямәт көнендә дә алар инде иншааллаһ башка кешеләрдән аерылып торачаклар. Шушы савап булу сәбәпле. Һәм менә монда шулай ук азанда безгә бит инде шундый фикерләрендә әйтәләр, азан ул үзенә күрә менә шу дингә дәгъват кылуның бер планы кебек. Иң беренче чиратта Аллаһ Тәгаләнең барлыгын, берлеген аңлатасың кешеләргә. Аннан соң Мөхәммәд пәйгамбәрнең пәйгамбәр һәм Аллаһ кулы һәм илчесе икәнлеген аңлатасың. Аннан соң кешеләрне гамәлгә чакырасың, гамәл аркылы кутылуга чакырасың. Һәм инде шәһадәт бирәсең Аллаһ Тәгаләдән башка илаһ юк икәнлегенә. Һәм риваят кылына Билал радиллаһу анху бер вакыт Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва салламны иртәнге намазга уятырга килде һәм инде әйтте: "Ас-салату хайрун минан-наум" дип, ягъни намаз хәерлерәктер йокыдан дип. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Ничек яхшы бу сүзләр ди, аны азанга да куш" дип. Ягъни инде монсы инде Билал радиллаһу анхуның сүзләре булып тора һәм инде Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да шушы безгә биргән нигъмәтләрнең дәвамлы булуын насип итсен. Дин иреген Аллаһ Тәгалә алга табада насип итсен. Әлхамдулиллаһ, динебезне кадерләргә насип итсен. Динебезне башка кешеләргә хикмәт белән, үтемле вагаз белән җиткерергә һәм инде күп кешеләрнең хак туры юлга басуларына безне Раббыбыз Аллаһ Тәгалә сәбәпче кылсын. Һәм инде әлбәттә бу дөньяда да, ахиратта да Раббыбыз Аллаһ Тәгалә зур дәрәҗәләргә ирештерсен иншааллаһ. Ахиратта зур дәрәҗә ул Аллаһ Тәгаләне күрү дәрәҗәсе булачак иншааллаһ. Шушындый нигъмәтләрне Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбызга да җиңел кылсын һәм насип итсен. Ва aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iri jama'atil muslimin innahu huwal ghafurur rahim al jawadul karim as-sami'ul alim as-sami'ud du'a.